Hayırlı erте hürmetli kollegalar, 4-нче Халыкара Җәлил укулар әдәби бәйгесенә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге кунаклар. Элгиз Илдарулла Халиков, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкче урынбасары, Алмаз Таһир Миргаязов, Татмедиа акционерлар җәмгыяте җитәкчесенең радиолар белән эшләү юнәлеше буенча урынбасары, Китап радиосы баш мөхәррире. Лейсән Фәүкать кызы Исхакова, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитетының мәгариф һәм мәдәният комитетының әйдәп баручы референты. Илдар әфәнде, Илгиз әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә. Җәлил укулары 2018 елдан бирле уздырылып килә. Белүемчә, былтыр сезнең катнашучылар саны бик каты артып киткән, шул хакта бераз гына һәм быелгы номинациялар хакында да сөйләп китсәгез иде. Бик зур рәхмәт. Беренчедән, рәхмәт сүзләрен җиткерергә рөхсәт иттегез шәхсән үземнән һәм Бөтендөнья Татар конгрессы менән әлеге матбугат конференциясын уздыруга һәм оештыручыларга, гомумән Татмедиа җәмгыятенә. Дөрестән дә безнең халыкара Җәлил укулар әдәби бәйгесе агымдагы елда 4-нче тапкыр уздырыла. 18-нче елда әлеге проектка старт бирелде һәм инде менә аның катнашучылар саны бит иң кызыгы, аның динамикасын күрсәтә торган, аның кызыксынучылар санын арттыру бара торган фактларның берсе ул катнашучылар. Менә әгәр дә 18-нче елны алсак, безнең катнашучылар саны 2-4 меңнән башланып китсә, 19-нчы елда ул 6-10га якынлашып килсә, узган елда безнең катнашучылар саны 40 меңгә кадәр җитте. Әлбәттә, агымдагы елда 4-нче менә безнең тапкыр үткәрелә торган бәйгедә без бу планканы төшермәсбез дип уйлыйбыз. Аның никадәр артамы әлегә әйтү авыр, әмма без катнашучылар саны максималь күбрәк булсын өчен барлык шартларны тудырдык дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Һәм әйтегез әле, быелгы жюри составында нинди булса үзгәрешләр бармы? Әлбәттә, безнең жюри составында үзгәрешләр бар. Без узган еллар белән чагыштырмача бераз үзгәрешләр керттек. Аны инде теге ротация дип әйтсәң була. Һәм инде мин сезгә яңгыратып үтәм. Безнең жюри рәисе агымдагы елда ул Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты, режиссер, Габдулла Тукай премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты һәм жюри рәисе Рамил Тухватуллин. Шулай ук узган елда да эшләгән безнең белән безнең дустыбыз ул Инсаф Абдулла, Илтозер Мөхәммәтгалиев, тагын яңгы безнең жюри әгъзасы ул Рөстәм Галиуллин, казанлыклары буенча сез аны беләсез. Резида Саляхова, безнең Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисы, сез аны беләсез. Ул шулай Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика бүләге лауреаты. Ул узган елларда шулай ук безнең бик матур итеп менә катнашып, ярдәм итте, жюри әгъзасы булды. Һәм инде әйтергә кирәк, менә безнең белән янәшәбездә безнең партнерыбыз, яңа достыбыз ул Алмаз Таһир Миргаязов. Бу безнең жюри әгъзасы турында аерым әйтеп китербез, ни өчен без басым эшләдек менә нәкъ шушы юнәлешкә. Һәм инде тагын бер яңа жюри әгъзасы ул Назира Фаттахова, Назира Газизовна, ул Муса Җәлил исемендәге музей фатирының җитәкчесе. Менә бу агымдагы елгы безнең Җәлил укулары бәйгесенең жюри составы. Рәхмәт, алайса Алмаз Таһир улына сүз бир. Алдыннан ни өчен Китап радиосына аерым басым ясадыгыз? Дөресен әйткәндә, менә миннән сорасалар, агымдагы елда нинди чараларны, нинди зур проектларны сез әйтеп китер идегез, исегездә калган дип, мин әйтер идем. Менә Китап радиосының гамәлгә чыгуын. Минем өчен бу проект бик кызыклы, һәм инде шәхсән үземнән чыгып әйтәм. Менә мин иртәнге эш юлына барганда да, минем машинада нәкъ Китап радиосы ни өчен дигәндә, чөнки шигырьләр үтемле итеп бирелә. Икенчедән әдәби әсәрләр, һәм инде аның слоганы да бик матур, әнкәйләрнең яшь чак җырлары. Һәм инде менә кичкенәдән ишеткән җырларны ишетеп, менә шул теге моңланып, рухланып тыңлыйбыз. Һәм инде без Җәлил укулары белән бәйләнешкә килгәндә, әлбәттә без шигърият сөюче яңа буынны тәрбиялисебез килә. Ул Җәлил иҗаты белән генә чикләнми, гомумән безнең барлык әдипләребез, шагыйрьләребез иҗаты белән бәйлисебез килә. Шуңа күрә менә әлеге проектны киң колач белән җәелдереп җибәрер өчен без мөрәҗәгать иттек Китап радиосына, Алмаз Таһировичка, һәм инде ул бик сөенеп, шатланып, менә безнең проектка ярдәм кулы сузырга булды. Бик зур рәхмәт. Алайса Дөрестән дә шулай, Илгиз әфәнденең әлем барының үзенең корыстный интересы, кичә ул миңа аны
әйтеп салды. Алмаз Тахирович менә мин яздырган реклама ролигім бар ди. Ничек уйлыйсыз ди, мин ди китап радиосына шигырь укырга барырмын икән ди. Ничек уйлыйсыз, барам анан тавышы китап радиосына шигырь яздырга юкмы? Ничек уйлыйсыз? Минемчә бара, һәм инде эш анда түгел. Алар бик зур эш башлап җибәргәннәр, дөрестән дә җәлле укулары бик кирәкле һәм бик урынлы чара. Әлеге китап радиосының рәсми статусы юк. Шулай бит? Дөрес аңлыйммы мин? Икенче елга булачак мөгаен. Шуңа күрә без быел чын күңелдән әлеге чарада катнашачакбыз. Аның башыннан ахырына кадәр һәр тукталышында, һәр бурылышында, һәр нәтиҗәсендә һәм гомумән төп нәтиҗәсендә үзебезгә уңайлы булган, үзебезгә файдалы булган урыннарын һичшиксез үзебездә кулланачакбыз. Һәм инде әлбәттә шушы чара барышында үзебезнең ресурсларда, радио эфирында, социаль челтәрләребездә, кайсыдыр икәндә безнең инде бик күп тамашачы аудиториясе җыелган. Шушы чараның һәрбер этабын, һәрбер яңалыгын, һәрбер йолдызын, һәрбер мәрҗәнен без күрсәтеп барачакбыз, чөнки бу безгә кирәк, чөнки без бу юнәлештә эшләүче бердән-бер масса күләм мәгълүмат чарасы дип саныйм мин. Рәхмәт, һәм мин ышанам, җәйл укуларда җиңүчеләрне без мөгаен китап радиосында да ишетәбез. Әйе, мен аны теге вакыйда итеп әйтә алмыйм, чөнки нәтиҗә төрле булырга мөмкин. Чөнки китап радиосының иң төп критерийларының берсе анда яңгырый бары тик яхшының иң яхшысы гына. Әгәр дә инде җәлли укуларында яхшының иң яхшысы дип табылган тавышлар, образлар, кешеләр, яшьләр бигрәк тә була икән, без аларны бик рәхәтләнеп үзебездә көнүтне яздырырга әзербез. Һәм әлбәттә инде минем уйлавымча быел булмаса икенче елларда иң яхшысы быел бәлки әле китап радиосының махсус бер номинациясендә булдырырга миңа рөхсәт итерләр. Рәхмәт. Лейсан фәкатьне әйтегез әле, менә сезнең быел зоналарга чыгуда каралган һәм алар арасында миңа калса иң кызыгы ерак көнчыгышка бару. Сез анда чынлап та менә әлеге 9 региондагы зонага чыгуны күз алыйсызмы? Һәм былтыр 40 мең иде. Быел якынча ничә мең кеше катнашыр дип сез менә оештыручылар буларак планлаштырасыз? Хәерле көн. Саннар дигәндә, узган ел төп басым әлеге конкурсның бөтен төбәкләрдә, Россия Федерациясе төбәкләрендә, чит илләрдә дә таралуы төп максат булган. Мин әле конкурсның озагына гына килеп катнаштым, чөнки безнең аны Алмаз Азатович алып барган иде, зур эш алып барган кеше, зур хезмәт куйган кеше, һәм без моның озагында гына килеп кушылдым мин үзем шәхсән. Быел без басым ясарга телибез моның эчтәлегенә. Чөнки халык инде безнең хәзер белә, җәйли укулар 4нче тапкыр уздырыла. Халык көтеп тора, җәйли укулары булачак. Инде безгә дә шалтыратулар, SMS-калар, бөтен хәбәрләр булып тора. Ничәп һаман игълан итмисез, әзерләнә башлыйкмы, номинацияләр үзгәрешләр бармы? Халык кызыксынып тора. Димәк, сон булачак, күпме дип мин хәтта фаразлый алмыйм. Сон булачак, ким булмаячак һәр хәлдә Алла бирсә, һәм аның эчтәлеге дә кызыклырак булыр дип уйлыйбыз. Шул уңайдан инде эчтәлегенә дә тукталып китәсем килә номинацияләрнең. Безнең номинацияләрдә Муса Җәлилгә генә багышланган таләпләр түгел. Муса Җәлил әсәрләре белән генә чикләнмибез. Ул безнең фронтовиклар әсәрләре дә. Бигрәк тә безнең басым ясыйсыбыз килә, һәр кеше кайсы җирлектә яши, менә үз җирлегенең тарихы белән бераз кызыксынсын иде. Әйтик, яшим ул Татарстанны гына алсак та, әйтик, яшисеңме син Арча районыннан? Арча районыннан инде синең фронтовик язучың чыккан. Аны бит эзләргә кирәк, табырга кирәк, аның әсәрен эзләп табырга кирәк, ятларга кирәк, һәм тәкъдим итәргә кирәк. Һәм шуның белән без баетабыз әлеге конкурсны. Безнең ул Муса Җәлил белән генә шикләнми, безнең фронтовик язучылардагы монда яктыртылачак дигән сүз. Ул ягы бар. Аннары соң номинацияларга килгәндә тагын бер зур үзгәреш безнең быел музейларны барлау. Ул номинацияны керттек, һәм шуңа күрә жюри составындагы үзгәрешләр дә шуның белән бәйле бер сәбәп инде бу. Нәзирә Газизовна безнең булачак музей юнәлешендә һәр җирлектә диярлек Муса Җәлилгә багышланган музейлар бар, экспозициялар бар. Һәм менә алар да бик рәхәтләнеп, теләп үзләренең презентацияларын безгә юллый алалар, катнаша алалар.
Бу беренче чиратта аларны яраштыру да түгелдер. Аларны туплау, барлау, аларга бер аралашу өчен бер җирлек тудыру дип тәген саныйбыз без моны. Аннан Муса Җәлилнең үзенә килгәндә, безнең узган ел конкурстан соң жюри әгъзалары белән әлеге бәйгегә 3 елга нәтиҗә ясау дигән кебек шундый бер очрашу булды. Һәм шуннан да зур анализ ясалды, һәм жюри әгъзаларының теләкләре җиткерелде. Һәм зур бер нюанс менә бу Муса Җәлилнең әсәрләрен сайлауда әсәр һәм катнашучының яше туры килсен иде. Чөнки күп очракта безнең бит катнашучылар 3 яшьтән башлап һәм шикләнмәгән яшь аралыгын, әйеме? Кайчакта карыйсың, мәктәп балалары 6-7 яшьлек балалар мәсәлән вахшат шигырь өйрәнә. Аны бит уку, улы кешегә дә уку авыр. Бала аны күңеленнән үткәреп сөйләргә тиеш. Бу дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә жюри әгъзалары менә моңа бик нык игътибар итәләр. Бала икән, балалар шигырьләре булсын, ул яшьтәге апалар икән, ромашка сөйләп туры шулай ук килешми инде. Шуңа күрә менә бу якка игътибар итсәләр, һәм тагын бер зур үтенеч әсәрләрне сайлаганда Муса Җәлилнең киң таралмаган әсәрләрен сайласалар иде. Чөнки жюри әгъзалары инде моңа ничә ел рәттән басым ясый. Муса Җәлилнең әсәрләре ул дәреслекләргә кергән әсәрләр белән генә шикләнми бит. Менә әле без бүген дә китапны алып килергә антыкабыз, үзебезгә комитетка да алып куйдык Муса Җәлилнең шигырьләр җыентыкларын. Коралландык дип әйтик. Яңа коралландык, әйе. Бик киң таралмаган әсәрләрен табып, халыкка тәкъдим итү бик әйбәт булыр иде. Бик зур рәхмәт, һәм сезнең әзер ролегез бар, аны да карап узыйк. Министрлыгы. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тәкъдим итә. 15 октябрьдән 4-нче Халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе. 11 номинация. Катнашучыларның яше һәм географиясе шикләнмәгән. Татарстан Республикасы, Россия Федерациясе төбәкләре, чит илләр. Тулырак мәгълүмат Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп сезнең сорауларга күчәбез. Сораулар биргәнче бер генә өстәмә әйтеп китим әле, менә безнең Муса Җәлилнең шигырьләренә басым эшләнде, ул турыда әйтелде, жюри әгъзалары тарафыннан узган еллар буенча инде. Без менә Җәлилнең киң таралмаган шигырьләрен укучыларга өстәмә балл да карадык әле. Димәк, моны популярлаштыру күзлегеннән. Һәм инде айрым басымны эшләдек шул критерий мәсьәләләренә. Ни өчен без моны җентекләп әйтәбез? Чөнки безнең теге рус әйткәндә обратная связь бар. Төбәкләр белән, чит илләр белән, Татарстан белән эшләгәндә без һәр вакытта оештыру комитетына килгән сорауларга җавап бирергә тырыштык. Теге яки бу юнәлеш буенча нинди өстәмә, нинди тәкъдим бар. Без аларны барысын да исәпкә алып, менә һәрбер номинациядә критерийларда булдырдык. Һәм инде менә аерым әйтелеп китте, музей юнәлеше безнең өчен бик мөһим, чөнки Җәлил шәхесе, ул менә Россия Федерация төбәкләрендә сәфәрләрдә булганда мин аңа игътибар итәм, ул менә татар халкын берләштерүче милли каһарманыбыз ул безнең. Һәм менә әйтергә кирәк, 13 октябрьдә Екатеринбург шәһәрендә безнең Җәлил укуларына төбәкләр өчен рәсми старт бирелә. Ни өчен Екатеринбург, ни өчен менә шушы даталар? Чөнки безнең Екатеринбург шәһәрендә Дуслык скверында Муса Җәлилгә багышлап бюст ачыла. Һәм анда катнашачак безнең Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шейхрази Васил Габделгаязы улы. Менә шушы матур чарада инде безнең милләттәшләребез катнашачак. Һәм инде менә бүләк итеп, рәхмәт Татарстан Республикасының хакимиятенә, безнең әлеге шушы милләттәшләребез белән очрашу чарасында, бюст ачу чарасында катнашачак Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Татар дәүләт Оренбург өлкәсенең Татар дәүләт драма театры. Һәм инде алар Муса Җәлилгә багышланган спектакльдә күрсәтәчәкләр. Бу өстәмә буларак кына. Илгиз әфәнде, сез өстәмә баллар турында әйттегез, бүләкләр.
Бүләкләр дигәндә без ел сайын моңа зур игътибар бирергә тырышабыз, чөнки безнең әйтелеп кителде, катнашчыларның яше шикләнмәгән. Ул 3 яшьтән балалардан башлап, өлкән яшьтәге өлкән буын вәкилләренә кадәр. Әлбәттә, яшьләр дигәндә без инде заманча бүләкләр карарга тырышабыз. Ул бүгенге көндә акыллы сәгатьләр булсынмы, акыллы колонкалар булсынмы, һәм инде ул файда китергә тиеш. Теге укуда, тәрбиядә менә шундый берләргә басым. Һәм инде әйтергә кирәк, без ни өчен җитди итеп карыйбыз бу мәсьәләгә? Чөнки ул безнең бурычыбызда. Әлеге бәйге ул Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дигән дәүләт программасы кысаларында уза. Һәм инде шуңа күрә без менә моңа бик җитди һәм җаваплы карарга тырышабыз. Рәхмәт, сораулар. Сорау Зилә Мөбәрәкшин Татар-информнан. Менә булдымы шундый очрак, менә мәсәлән, татар милләтеннән булмаган, татарча сөйләгән кешеләр. Менә нинди милләттән мәсәлән сөйләп китә аласызмы узган ел? Ничек булды? Гомумән, менә бу тема буенча аерым пресс-конференцияда уздырырга була, чөнки менә аның динамикасына карасак, татар милләтендә булмаган, татар телен яхшы белмәгән безнең катнашчылар саны арта бара. Аларны Муса Җәлилнең фигурасы үзенә тарта. Һәм инде без менә ул катнашчылар саны үскәннән үсә. Дөресен әйтергә кирәк, әгәр дә менә агымдагы елдагы гала концертны алсак, 17 февральдә ул безнең узды. Җәлилнең туган көннән соң 2 көн булгач узды инде ул безнең техник сәбәпләр булды. Катнашчылар арасында безнең традицион Урта Азиядан тыш, әле Төркия, Вьетнам, менә шундый илләрдә булды, әле Гарәбстан илләрдә булды. Демәк, катнашчылар киң. Шуңа күрә инде аның менә теге кулашы җәелеп китте. Әлбәттә, монда Бөтендөнья татар конгрессының эшчәнлеге безгә ярдәм итә, чөнки без дөнья күләмендә эшлибез. Һәм инде әлеге проектны җәелдереп җибәрергә безгә мөмкинлекләр бермә-бер арта бара. Һәм инде әйтергә кирәк, менә бу башка вәкилләр генә түгел, башка милләт вәкилләре һәм ул милләт вәкилләренең телләренә, шигырьләрне тәрҗемә итү мәсьәләсенә дә без басым эшләдек. 11 номинация дигәндә безнең рәсми рәвештә тагын бер номинация булдырылды. Ул тәрҗемә номинациясе. Без монда инде бик шанабыз, безгә ярдәмгә килер дип Казан федераль университетын, чөнки бүгенге көндә Идел буе регионында ул бердән-бер федераль вуз һәм анда белүегезчә күп кенә чит илләрдән килгән безнең студентларыбыз бар. 50-дән артык телгә тәрҗемә ителгән Муса Җәлил иҗатын без тагы да арттырасыбыз килә, нәкъ шушы студентларыбыз ярдәме белән. Димәк, бу юнәлештә эш алып барыла һәм инде без шулай тәкъдимнәр булса, аларны шулай карарга әзербез. Рәхмәт. Тагын сораулар. Аннары номинация дигәндә, менә 11 номинация дип без аңа басым ясап әйттек, сез аны промо-роликта шулай күрдегез. Узган ел ул номинациялар безнең 7 иде. Без аны максатчан арттырдык, чөнки беренчедән тәкъдимнәр булды, икенчедән без яңа мөмкинлекләрне күрдек. Безнең төп максатларыбызның берсе, мин кабатлап әйтеп китәм, Муса Җәлил иҗатын башка дөнья халыклары телләренә тәрҗемә итү. Әлбәттә, бу теге әдәби шундый камил дәрәҗәдәге тәрҗемә турында сүз бармаса да, бу беренче басым. Чөнки безнең, сез беләсез, үз вакытында президентыбыз Рөстәм Миңнеханов тарафыннан күрсәтмәдә булды. Татар классик язучыларының әсәрләрен дөнья телләренә тәрҗемә итү буенча. Һәм ул күрсәтмә бирелде, ялгышмасам, 26 апрельдә Габдулла Тукайның туган көнендә Арчада булганда, безнең интеллигенция вәкилләре белән очрашу вакытында. Менә без ул әйберне дә исәпкә алдык һәм инде киләчәктә без аны ныклап җәелдерәсебез килә. Менә ул фикер әлегә бар, киләчәктә инде без аңа аерым тукталырбыз, бәлки киләсе елда. Безнең бит илебездә тәрҗемә институты бар, махсус. Менә алар белән дә эшчәнлек бүгенге көндә без корып җибәрәсебез килә. Бу инде мин теге сезнең соравыгызны бераз җәелдеребрәк җавап бирергә тырыштым. Рәхмәт. Рәхмәт, 4 яңа номинация дидегез, аларны атап та узсагыз инде. Әлеге номинациялар, әйткәнемчә, музейларны барлау безнең быел беренче тапкыр керә. Нарсу менә бу тәрҗемә номинациясе шулай ук беренче тапкыр. Монда гаризалар бик күп килер дип уйламыйбыз, әлбәттә, әлеге номинация беренче тапкыр булуы сәбәпле дә, икенчедән безнең бу тәрҗемә өлкәсендә ул эшлисе эшләр бар, әйе, ул авыррак өлкә, шуңа күрә дә, ләкин
Менә шул сирәк булуы сәбәпле ул безгә бик кызыклы һәм кыйммәтле булыр дип уйлыйбыз. Аннары соң тагын бер төп нәрсә номинациядә әйтергә онытканбыз. Быел профессионаллар безнең аерылып чыгарылды аерым номинациядә. Чөнки дөресен әйткәндә ул көтелмәгән хәл булгандыр профессионалларның әлеге бәйгедә катнашуы. Әмма узган ел аларның саны бихисап иде. Гади менә безнең кебек гади сөйләүче, гади катнашучы студентлар, башка профессия өлкәдә эшләүчеләр, башка өлкәдә эшләүчеләр белән рәттән профессионалларны бер дәрәҗәдә бәяләп булмый, әлбәттә. Чөнки аерма бик нык сизелеп тора. Шуңа күрә әлеге өлкәдә гаделлек булсын өчен аларны аерым номинация итеп аерып чыгардык быел. Тагын яңалыклар безнең. Әйе, тагын бер номинация өстәлде. Ул безнең фронт әсәрләренә коллектив башкару иде. Безнең анда бер генә номинация бирелгән иде безнең аңа, ләкин без аны хәзер аерып чыгарлык. Коллектив белән башкару татар телендә һәм рус телендә. Чөнки безнең коллектив белән башкаручылар да бик күп булды. Рәхмәт. Һәм мәсәлән, шул журналистларның, я булмаса безнең хәзерге вакытта онлайн караучыларның бүгенге көндә катнашасы килде ди. Алар 15 октябрьдән нәрсә эшләргә тиеш? Шигырьне видеога яздырып җибәрергә, менә ничек конкурста катнашу өчен беренчел заявканы ничек тутырырга һәм кая мөрәҗәгать итәргә? Без башлап җибәрәм. Дөресен әйткәндә, менә без роликта игътибар итсәгез, 15 октябрьдә рәсми старт бирәбез. Һәм инде соңгы кадрда сез күрсәгез, Бөтенләй татар конгрессының рәсми сайты күрсәтелде. Әлеге сайтта махсус вкладка булдырыла. Ул Җәлил укулары 2021 дип аталачак. Һәм инде менә шушы безнең вкладкада рәсми нигезләмә урнаштырыла. Һәм нигезләмәдә без максималь рәвештә барлык техник моментларны ачып күрсәттек. Ягъни зоналар дигәндә кемнәргә без мөрәҗәгать итәбез. Оештыру комитетына сораулар булганда кемгә без мөрәҗәгать итәбез. Өстәмә сораулар барлыкка кирәк икән, контакт телефоннар барсы да. Димәк, безнең менә эшләү принципы ничек? Безнең җаваплы зоналар бар. Әлбәттә, ул теге бер районга бирдең дә, бер районнан мәгълүматны алдың да, дәвам иттең, ул бераз бер карасаң җиңелрәк, икенче каранда ул катлаулырак. Шуңа күрә без берничә районнарны менә шул зоналарга берләштердек. Һәм төбәкләрдә дә шулай ук. Зона өчен җаваплы кешеләр бар. Һәм инде менә шушы сез үзегез башта карыйсыз, кайсы зонага сез туры киләсез. Шушы зонага юллыйсыз үзегезнең гаризагызны. Гариза дигәндә ул нинди форматта юлланырга тиеш, нинди булырга тиеш, ансы барса да нигезләмәдә безнең күрсәтелгән, аның таләпләре бар. Менә шу таләпләр нигезендә юллаганнан соң урындагы жюри әгъзалары аны карап чыга. Һәм инде әлбәттә безнең этаплар бар. Барлык этапларны үткәннән соң финал этабы безнең ул декабрь аенда менә шу безнең мин игълан иткән жюри әгъзалары тарафыннан каралачак. Һәм инде без бүгенге көндәге вәзгыятьне исәпкә алып, менә бу дистанцион форматка шулай игътибар иттек. Узган ел без тулысы белән шундый форматта эшләдек. Һәм инде бәлки, менә сез Ләйсән ханым дөрес әйттегез, ул теге катнашучылар санының артыруның бер юлы шулай ук булды. Димәк, ниндидер зонага кемдер ниндидер сәбәпләр аркылы килеп җитмәү мөмкинлеге булырга мөмкин. Ерак арасы, финанс мәсьәлә һәм башка. Интернет булган җирдә ул проблема юк. Яхшы сыйфатта видеоны төшереп юллаганнан соң, жюри әгъзалары аны карап, уртак фикергә килеп, җиңүчеләрне һәр бер номинациядә билгеләячәкләр. Һәм инде аны ахыр чиктә безгә җибәрәчәкләр. Менә безнең игълан ителгән жюри әгъзалары игътибарына. Менә шундый принцип буенча барысы да нигезләмәдә дип әйтмәкче булам инде. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле журналистлар, тагын сорауларыгыз бармы? Булмаган очракта оештыручыларга уңышлар, быел да катнашучыларыбыз тагын да күбрәк булсын жюри әгъзаларына. Шулай ук гадел баллар. Һәм без яңадан әле мөгаен гала концерт алдыннан күрешербез дигән шундый өметтә калабыз. Тагын бер өстәмә генә хөрмәтле коллегалар әйтәм, без 15 октябрьдә старт игълан иткәннән соң, традиция буларак тагын бер пресс-конференцияны игълан итәбез Бөтенләй татар конгрессының бинасында. Һәм инде барлык менә үзебезнең журналистика әһелләрен үзебезгә чакырабыз. Ул безнең чакына тулыландырылган форматта узачак. Анда инде безнең жюри әгъзалары барысы да катнашачак. Безнең узган елдагы катнашучы, менә бәйгедә катнашучылар мөмкин булса җиңүчеләрне дә без чакырачакбыз. Һәм инде менә шундый
шундый бер тулы канлы очрашу безнең әле планлаштырыла. Без сезне рәсми шунда рәвештә чакырабыз, датасы һәм вакыты турында аерым без сезгә әйтербез. Һәм без сезне һәрвакыт шат күрергә Бөтенья татар конгрессы бинасында. Алайса, яңадан очрашуларга кадәр хәерле имин көннәр. Рәхмәт.